Шаллыда шикәр кымы һәм үсемлек майы күпмегә кыйммәтләнгән. Бу сорауга прокуратура һәм башкарма комитет хезмәткәрләре җавап эзләде. Алар шәһәрнең зур сәүдә шелтәре кибетләрен тикшерде. Федераль гаммәви мәгълүмат чаралары 1 гыйнвардан ил хөкүмәте шикәр һәм май бәяләренең иң югары шикләрен билгеләргә мөмкин дип хәбәр итте. Шаллы кибетләрендә эшләр ничек торасың? Шаллыда яшәүчеләр азык-төлеккә бәяләре сизелерлек арткан дип саный. Сатып алучылар бәяләр күпкә арткан товарларны ачыклаган. Сахар стал 50 рублей стоить. Это куда годится у нас? Наполовину. Летом был 25, теперь 50 рублей. Это где? К новогоднему празднику все-таки они стандартно дорожают ежегодно. Но не до такой степени уж. У нас основные продукты, да, мясо, как говорится, молочные продукты подорожали. Крупы, сахарный песок. Все, что необходимое, все цены почему-то поднимаются. Прокуратура хезмәткәрләре ревизорлар булып рейдка чыкты. Күзәтчелек ведомствосына икмәк, он, шикәр, көнбагыш маена бәяләренең ни дәрәҗәдә артуын белергә туры килде. Тикшерү барышында бүгенге көндәге һәм октябрь-ноябрь айларындагы бәяләр документларын сорадык. Чагыштырып карап, әлеге төр товарларга бәяләр арту факты бармы, юкмы икәнлеген белдек. Прокуратура хезмәткәрләре искәртеп узганча, закон 30 календар көн эчендә бәяләрне 30 һәм аннан да күбрәк процентка арттыруга юл куймый. Рейдка башкарма комитет хезмәткәрләре дә чыкты. Алар азык-төлеккә генә түгел, башка төр товарларга да игътибар иттеләр. Азык-төлек булмаган товарлар, бәдрәп кагазе, теш чистарту щеткалары, шешәләр, балалар әйберләре бәяләренә игътибар иттек. Кибетләрдә кайбер товарларга ташламалар бар, ә бәяләре көн сайын үзгәреп торырга мөмкин дип аңлаттылар. Бывают незначительные подъемы, то есть на 2-3 2-3 сумга кыйммәтләнү була. Безнең сатып алучылардан бигрәк тә пенсионер әбиләр өчен бу сизелерлек сон. Обращение к нам. Безгә ниндидер кискен бәя артулар турында шикаятьләр кермәде. Бәяләрнең күтәрелүе теркәсә, без белгән булыр идек. Бу эшен барлыкка ни дәрәҗәдә туры килә, соңрак билгеле булачак. Әлегә прокуратура хезмәткәрләренә 3 ай эчендәге барлык документларны тикшерергә туры килә. Рейд нәтиҗәләре буенча монополия каршы көрәш хезмәте дә тикшерү үткәрә. Фанис Мөхәммәтов, Эльвира Гайнетдинова, Татарстан яңалыклары, Шаллы.